Татарстанның мәдәни башкаласын билгеләү чаралары Казанның төрле мәйданчыкларында уза. Алар арасында Ленин, Пушкин исемендәге мәдәният үзәкләре, Шулпан мәдәни үзәге, шулай ук Галескар Камал театры, Әкият Курчак театры, Теләче районы халкы үзенең һөнәрләрен Сәйдәш мәдәни үзәгендә күрсәтте. Һәм алар кунакларны урамда пешкән коймаклар белән каршы алды. Мәдәни башкаланы билгеләү чаралары Россиядә барган гаилә елына багышланган иде. Теләче районы да иң күренекле гаиләләрен тәкъдим итте. Алар арасында мөгаллимнәр династиясе дә, спортчылар гаиләсе дә бар. Теләче районы көрәшчеләре белән дан тота. Әйтик, алар Гыниятуллиннар гаиләсендә берничә. Йортның хуҗасына сорау бирик әле. Исәнмесез? Менә шушындый милләтебезгә асыл ир-егетләрне үстерер өчен, шундый көрәшчеләр үстерер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бәләкәйдән İşler elbette şöhretlenip istirerek gerek. Onların da cinseler de açılanmaz ki. İnseler maktarga, şöhreti ve kendine kırın kırpiklerine köşke. Ama bizden eti köşe, eninin etisi babayı bizden köşe, bizden yaşakta ili katlanıp yaşlıyordu, ili pazarga çıkıp köşeli. Şuna koyar bizden indi kubayak şu türlerini söyledik. Рифкат Шафиковны юлда йөргән күп кеше белә. Теләче районы яныннан машина белән узганда, һич шиксез, күпләр аның музеен карап, урамдагы мичтә пешкән аш-судан авыз итми калмыйдыр. Быел Рифкат белән Гүлнур Шафиковлар 55 ел бергә гомер итүләрен, ягъни зөбәрҗәт туйларын билгеләп үтә. 8 анабыз бар, 4 балабыз бар, 3 оныкчыбыз бар, менә тагын бер Anağımız üstelir kadar Allah bilirse insan sabılsınlar. Şimdi bile hazır ukrem takuyamız iş hep daha bir iki iş tapu etmeden ekledim. Balalar Simiyan'ın bəxeti. Сәйдәш мәдәният үзәгендә киң ярминкә җәелдерелгән күргәзмәдә теләче халкының тырышлыгын да, уңганлыгын да күрергә мөмкин. Умарташы Сабиржановларның продукциясе бик зур кызыксыну уята. Нәселдән килгән һөнәр. Әти, әтинең бабайсыннан дип әйтсәк тә була. Әтинең бабайсы шулай колхозда эшләгән. Шуннан соң менә әти 80-нче елларда, 80-нче еллар башында укып кайтып, умарташылыкка инде колхоз умарталыгына эшкә кергән. Хәзер пенсияга чыкты инде, ну алай да эшлим. Шуның артыннан мин дигән инде киттем. Шул менә бергә хәзер гаилә умарталыгын үрмәштебез. Бездә бик тәмле сырлар чыганы туральныйлар. Бездә 10 төрле сыр чыга һәм бик сифатлы майлар чыга. Кеше бик яратып ала аны. Күп җирләргә китеп бара инде ул. Районыбыз Чиста ауыл хуҗалыгы районы 57 мең тонна бүген икмәк җыелып алынды. Район буенча 24,5 центнер гектарына уртача безнең инде икмәк җыелды. 2012 елда безнең санагать мәйданчыгы барлыкка килде бит инде районыбызда. Санагать мәйданчыгында безнең бөтен резидентларыбыз промышленностьләре районыбызның экономикасына зур өлеш кертәләр. Инде яңа эш урыннары булдырды. Аннан тыш, шәхси хуҗалыкларда эшмәкәрләребез әлбәттә, бүген эшләгән кешегә бүген мөмкинлекләр зур. Теләчедә 14 меңгә якын кеше яши. Зур булмаса да, данлыклы шәхесләр биргән төбәк. Җырчы Таһир Якупов, язучылар Фатих Хисни, Мәхмүд Хәсәновны гына да әйтү җитәр иде. Танылган галимнәре, эшмәкәрләре, журналистлары, артистлары бар районның. Авылдан чыгып киттем 15 яшьтә мин, югары кибабаҗадан. Халык йортында баянчылар курсында укыдым да, Теләчегә баянчы булып кайттым. 16 яшьтән эшли башладым Теләчедә баянчы булып. Заманда мишә сулары киң иде, зур иде. Хәзер кисерәеп калган бит инде. Аның бер ягыннан икенче ягына йөзеп чыгарга да куркыныч иде. Иҗат шунда башланды инде. Теләче белән араны үзгән юк инде, туган як. Даими кайтып торабыз һәм бик шатланам, Теләче бик үсәк, күтәрелә, матурлана. Безнең инде Теләче бик кичкене район. Нидер зур елгалары, таулары, урманнары булмаса да, аның иң зур байлыгы бигеле кешеләр. Бүтән өлкәләрдә бик югары нәтиҗәгә ирешеп килә, республикада исеме кел яңгырап тора. Безнең Теләче төбәге талантлы шәхесләргә бай һәм алар арасында Ленин ордены кавалеры, безнең якташыбыз,
Шулай ук менә татар милли ашларын илебезгә генә түгел дөньяга таныткан Юнус Әхмәтҗанов та бар. Без аның белән нык горурланабыз һәм районыбызда үзебезнең Ашсу фестивален булдырдык. Һәм инде менә шу Ашсу фестивалендә беренче, икенче, өченче урын алганнарны иң-иң хуҗабикәләрне, тырыш хуҗабикәләрне бүген бирегә чакырдык, алып килдек. Ләше районының концерт программасы да ныклы гаилә илтерәге дип атала. Чарада катнашу өчен районның төрле авылларыннан 400-гә якын үзешчән килгән. Монда балалар да, өлкән яшьтәгеләр дә бар. Узган ел районда киләчәк дигән яшьләр үзәге төзелгән иде. Димәк, районда мөмкинлекләр зур, һәм бүген моңа Казан тамашачысы да инанды. Эльвира Хөснәдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.